Конечно, я никакой здесь доклад читать не буду. У нас будет другая совсем сессия. Бүгін аларның ашықтан-ашық сөйләшүе теләгән һәркем үз фикерен әйтә ала. Россия һәм Үзәк Азия илләре арасындагы мөнәсәбәтләрнең киләчәген инде. Аерым бер тема Афганстан. Аннан Америка гаскәрләрен чыгарганнан соң алда нәрсә булачак фаразларын җиткерәләр. Ожидание пессимистическое. Biz хәл яхшырыр дип уйламыйбыз, кыска вакытта тотрыклылык кына булырга мөмкин. Күпләр хәлнең катлаулануын көтә. Мы этого не знаем сейчас пока, никто не знает. Беркем дә белмәй, бу тотрыклы дәүләт була алырмы? Әгәр эчке каршылыклар дәвам итсә, сценарий төрле булырга мөмкин. Табигатьне саклау, яшел икътисад мәсьәләләренә дә тукталалар. Нефть һәм газга караганда су өстенрәк чыгарга мөмкинме? Су валютага әйләнмәсме? Әгәр илләр табигатьне пычратуга каршы чаралар күрми икән, санкцияләр кертү мөмкинлеге турында да фикер белдерәләр. Все страны Центральной Азии Үзәк Азияның барлык илләре климат буенча Париж беркетмәсенә кул куйды. Һәр илдә программалар кабул ителгән. Казакстан, Үзбәкстан лидерлар, алар глобаль экологик фондтан җитди финанслар ала. Әлегә Кыргызстан калыша. Соңгы сессиядә Россиянең Үзәк Евразиядагы сәясәте турында фикер алышалар. России надо быть. Россиягә көчле булу гына җитми, төрле юл куюлар нәтиҗә бирми, кайчак илгә каршы да эшли. Килүшләрне үтәп, аның белән берлектә оештырылган интеграция берләшмәләрен үстереп эшләргә кирәк. Татарстанның Үзәк Азия илләре белән хезмәттәшлеген аерым билгеләп үтәләр. Для Центральной Азии Үзәк Азия өчен Казан Татарстан бик әһәмиятле төбәк, хәтта тарихи яктан да. Үзәк Азиягә беренче мәгърифәтчеләр дә Татарстаннан килә бит. Җәдитчеләр яңа фикерләрен тарата. Татарстан әлеге дәүләтләр белән уртак гуманитар һәм икътисади проектларны тормышка ашыра. Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркемендә Рөстәм Миңнеханов җитәкли. Руслан Нургалиевич, он достаточно выдающийся человек. Рөстәм Нургалиевич үзе күренекле кеше, нигездә төбәктә идарә итү белән шөгыльләнсә дә, дипломатик юнәлештә дә нәтиҗәле эш күрсәтә. У нас имеются тесные экономические связи. Безне икътисади, сәүдә, достана мөнәсәбәтләр бәйле. Безнең таҗик кешеләре монда эшли, һәм алар үзләре монда өйләрендәге кебек хис итә. Дөньяга карашыбыз бер бит. Форумга йомгак ясап, аның нәтиҗәле узуын билгеләп үтәләр. Катнашучылар аны кабат монда уздыру тәкъдимен җиткерде. Гөлназ Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.